Язмыш касасының әші суын ішер үшін дистә еллар гомер яшәү кирәк түгел. Язмыш ул әни түгел. Әшесен дә, татлысын да тәмләп карага бирә. Бүгенге безнең кунагыбыз да әнә шундый шәхес. Әле аз гына гомер яшәүенә карамастан, язмыш касасының әші суын тәмләп карарга өлгергән ул. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген безнең кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты, татар эстрадасының шундый да гүзәл, зәвыклы, затлы җырчысы Дилә Нигъмәтуллина. Сәлам, Дилә. Исәнмесез. Мин инде сиңа якын итеп, дусларча сәлам дип дәшәм. Чыннан да, тапшырыбыз башында без инде язмышның яшь үзенчәлеген сайлап тормау турында сөйләдек. Яшьме син? Гадәттә без сөйләшкән бит. Менә сиңа да әйткәннәр әле. Менә тапшыру башында әйтеп алдың. Тапшыруга килгәннән анда бит өлкән яшьтәгеләр генә килен эшләп сине чакырдылар дип әйбит. Чыннан да миңа да, гомумән тамашачыларга да синең язмышың кызыклыдыр дип уйлыйм. Син миңа беренче тапкыр шалтыраткач та мин аптырап куйдым. Нишләп син мине бу тапшыруга чакырасың икән дип. Чөнки без инде ияләшкән менә язмыш, бу инде ниндидер узын тормышларны узганнан соң сөйләп бирерлек вакыйгалар булгач кына без очраша алабыз. Язмыш дип әйтәбез дисең инде. Бу язмыш дип. Менә шушы яшеңә җитеп синең бу язмыш дигәнең булдымы соң? Мин Аллага шөкер бер кайчан да үземнең язмышыма зарланып яшәмәдем. Әмма ләкин менә мәктәптә укганда яисә инде институтта укганда мин бер кайчан да башыма да килмидер менә шундый вакыйгалар булыр минем тормышымда дип, авырлыклар кичерергә туры килер дип һич тә уйламыйдыр әлбәттә. Әмма ләкин менә тормыш ул шундый кызыклы һәм мөгъҗизалы әйбер. Тормышта төрле вакыйгалар һәм кызыклы әйберләр була ала икән. Балачак дип әйттең, менә бүлдереп әйтим әле. Балачагың кайдан? Кайда үтте синең гомең кайдан? Без инде карамын без дип әйттем. Чөнки без абый белән бу иҗатта гел бергә булгач, гел без дип сөйләшәсе килә. Сез Булат Нигъмәтуллин турында бара, аңлагансыздыр әйе. Сез абый турында бара. Без чынлап та абый белән ике бертөк гаиләдә беренчедән. Үстек без Мари Эл Республикасының Бәрәңге районының Мазар Баш авылы дигән бик матур, саф, чын татар авылы бар. Менә шунда туып үстек без. Әти безнең эшләде инженер булып авылда. Ул вакытта колхозның гөрләгән чаклары. Анда бит инде ул вакытта яшь специалистларны авылга җәлеп итәләр иде. Авылга җәлеп итәләр иде, эшләргә чакыралар иде һәм инде әлбәттә зарплатлар аларның бик зур иде. Әти әлбәттә инде авылга вакытлыча гына кайткан планнары буенча. Әмма ләкин менә шулай килеп чыккан, без инде гомер буе шунда язмыш. Яши килдек. Әле шундый моментларда булган, әни кайтып та киткән әле. Эшкаралага. Авылда тора алмыйча, юк. Чөнки ул шәһәр кызы, әле безнең шундый интеллигент, нечкә билле, шундый зәвыклы. Әнигез курыкмаганда инде, карап торам. Әни безнең бик кыю хатын иде ул. Чынлап та бу бик кыю адым бит инде. Ике баланы алып чыгып китү. Анда инде бигрәк тә авылда нәрсә әйтерләр дип бер шулалар. Гомумән ул бөтен кеше өчен дә бик шундый четерекле момент дип әйтергә кирәк. Әмма ләкин ул димәк аның менә шул моментта шундый ситуация булган, аңа ул кирәк булган. Әти аның артыннан әлбәттә киткән. Бер елга якын әле алар ничектер менә шулай төрле җирдә яшәп алганнар, чөнки инде әти беренчектә колхозны ташлап китә алмаган. Ул шул колхозда бөтен эшләрен бетергәнче, ул менә бер елга якын узды дип әйтте инде.
Бу моны инде без сөйләүләр буенча гына беләбез бит инде. Анда без әйтик кичкенә. Мин бөтенләй аны хәтерләмим, дөресен әйткәндә. Аннары без Яшкаралада 3 ел яшәдек. Мин инде мәктәпкә кадәр Яшкаралада яшәдем, дип әйтсәм дә була. Менә шулай итеп без шәһәрдән авылга, авылдан шәһәргә йөри-йөри, гел урыс теле белән татар телен менә шулай итеп алмашынып, өйрәнеп йөргәнбез. Яшкаралага килгәч, яни әйтәсез, шуны тиз генә урысча сөйләшә башладыгыз да, татар телен онытып та куйдыгыз дип сөйлидер. Аннары инде 3 ел яшәгәннән соң без тагын кире мазар башына әйләнеп кайттык. Һәм инде менә үзебезнең мәктәп елларын шунда тәмамладык инде. Кире татар теленә әйләнеп кайттыгызмы? Инде әлбәттә кире татар теленә, туган телгә әйләнеп кайттык. Дилә, язмышның сынавы белән, иң беренче сынавы белән сиңа кайчан очрашырга туры килде? Беренче шундый истә калырлык сынау ул булгандыр, бәлкем, абыем аварияга юлыккач. Бик нык истә калды ул минем, чөнки менә мин ул вакытта әле мәктәптә укыдым. Абый безнең инде институтта укый. Һәм әле шелтәрле телефоннар юк бит. Һәр вакытта да абыйны руль артына утыртып җибәргәч, әни үзенә урын таба алмыйдыр инде. Абый әтинең машинасында йөри башлады, китте бу бер туйга. Әле үзенең белән алды иптәш малайын. Хәзер гел абый киткәч гел борчыладыр инде әни. Чөнки ул кайтып җитәдер иде, телефонны тапкач та өйгә шалтыратадыр. Хәзер юк та юк, без борчылабыз, бөтенебез дә нишләптер. Менә күңел сизгәндерме, ул нәрсә булгандыр белмим. Хәзер звонок. Мин йөгереп килдем, телефонны алдым да, апа шалтырата, Дилә дип әйтте дә. Менә күз алдыңа китерәйме? Минем аягым тотмый башлады. Мин стена буенча үтеп төштем дә киттем. Мин шундук сизеп алдым, нәрсәдер булды кебек. Хәзер монда шулай булды әле ди. Булат дип әйткәч, нәрсә булсын инде, әлбәттә бу бит машинада китте. Юлда кеше. Хәзер инде мин тизрәк әнине чакырам, әйтем, әни. Аннары әтине чакырдылар. Хәзер туктагыз, сез борчылмагыз ди. Аннары әни трубканы алды да җылый башлады. Менә шул момент минем бик истә калган һәм менә шулай ук ничектер якын кешеңне менә югалта язган момент була бит шулай. Чактан гына, эздән генә. Менә беренче шушы минем яшь вакыттагы язмыш сынавыдыр инде дип уйлыйм мин. Онда авария чынлап та бик көчле булды. Абый кына үлемнән калды. Ул күз алдыгызга китергез, менә машина белән фура астына кирип киткән. Аллам сакласын. Ул вакытта бөтен врачлар әйтте. Парень, ты родился в рубашке, диделәр аңа. Чөнки аның инанда сотрясение булды. Шул знаменитый аның кашы ярылган бит инде. Бөтен кеше сырый. Кашында, битендә бик күп киселгән ниләр булды инде. Һәм аның ул вакытта бик каты сулышы кысылды. Беләсезме, минем гомумән әйтәсе килә. Абыйны мин ничек яратканымны мин аңлап алдым, Булат киткәч шәһәргә укырга. Без кичкән чакта бик сугышып үсәдерик. Бик талашадырык, сугышадырык. Әмма ләкин абый безнең Яшкаралга укырга киткәч, мин анда мәктәптә калдым бит инде. Шунда сагынадырым, белсәгез. Шунда юксынадырым. Шуннан соң безнең әлегә кадәр бер тапкыр да талашканыбыз юк. Шул вакыттан соң Шуннан соң безнең киттем мәхәббәт. Хәзер инде Казанга килгәнсез бит инде, язмышның кушуы буенча, язмыш баскычлары буенча шулаймы? Аңламча. Менә язмыш бит инде ул, менә син планлаштырасың бер төрле. Язмыш барбер үзенең
коррекцияларын кертеп җибәрә инде. Менә син әйтәсең, абыйны бик ярата идем дип. Ләкин шулай да нишләп Яшкаралага китмәдең син аның артыннан? Менә Казанга килдең. Мин Яшкаралага киттем бит. Шулаймы? Мин Яшкаралага киттем. Анда безнең инде бу елларны гадәттәгечә Яшкаралага укырга керәдер, чөнки безнең Казан кире як кебегрәк иде ул. Юлы юк иде аның. Кире кайтырга бик авыр иде. Бер көн кайтасың анда пересадкалар белән. Шуның өчен безне инде студентлар бөтенесе Яшкаралага таба баралар иде шул юнәлештә. Мин дә традицион рәвештә киттем Яшкаралага укырга, Марый дәүләт университетына. Абый укыган университетка без бергә укыдык дип әйтсәм була инде. Әмма ләкин мин Яшкаралага килгәч, мин аңладым, бу уку йорты минем өчен түгел икән дигән нәтиҗәгә килдем мин. Чөнки ул вакытта без инде җырлыйдык. Сәхнән җинне безгә кагылган иде дип әйтсәм була. Ул вакытта без концертлар эшлидек абый белән, чыгышлар ясыйдык, хәтта инде үзебезнең сольный концертларны да эшлидек. Һәм мин уйладым, нәрсәдер дөрес эшләмәгәнмен кебек мин дигән фикерләр башка килә башлады. Аннары инде бер елны укыйм бит инде. Хәзер шундый авырлыклар белән әтияне кертте уку йортына. Хәзер моны ташлап та булмый бит инде. Нәрсә эшләргә? Укысы да килми, әйе. Хәзер нәрсәдән бугымын башланды бу. Яз көне университеттан мине җибәрделәр Казанга. Университет исемен якларга ягымлы яз дигән конкурска. Шуннан мин инде килдем, чыгыш ясадым, беренче урын яуладым. Әйдә кил Казанга дип мине үзенә чакырды мәрхүм Гафира Гызатуллина. Ул вакытта ягымлы язның жюриның председатель жюри иде ул вакытта. Жюри рәисе һәм ул вакытта инде училищега барасы килми бит инде. Университеттан соң анда яшь амбициялар көчле бит әле. Хәзер мин киттем безнең мәдәният һәм сәнгать университетына, ул вакытта академия иде ул. Барып кайтым әле, әйтем, карап бардым. Анда безнең дуслар да укыйдыр. Нинди отделениялар бар икән, вокал бүлеге бар икән. Карадым мин. Хәзер мин тагы да эштә тыклый бит инде, китәсе килә. Ул вакытта инде гомумән сәхнәгә чыккач, мин аңладым үземнең иҗат кешесе икәнне. Сәхнә миңа ошыйдыр, минем иҗат белән шөгыльләнәсе киләдер. Һәм нәкъ менә ул өлкәдә мин үземне күрәдер. Әмма ләкин монда бит әле ответственность дигән әйбер бар әтиәннәр алдында. Менә бу җаваплылык дигән әйбер күп очракта мине үземнең менә теләгәнчә эшләргә бирмидер. Әниләр каршында да җаваплылык бар бит әле. Кайттым, дәвам итеп үземнең инде укуны. Шулай да кичнәдән бирле мин кире идем. Менә шушы минем кирелек, үҗәтлек барыбер өстенлек алды, мин киттем Казанга. Әтиәнең нәрсә диде? Әтиәнләргә әйтмичә. Монда ул вакытта барып карыйм әле дигән әйбер бар иде. Хәзер кирип карыйм әле. Керәм дә әйтәм аннары дип инде. Шундый бит инде планнар. Киттем мин Казанга. Документларны алдым бит инде университеттан. Хәзер экзаменнар җитте. Экзаменнарны, документларны сдавать иттем. Хәзер прослушивание булдым. Үзенчә мактаган да булдылар инде. Вот шундый тавыш әйдә алга. Экзаменнарны бирдем. Яхшы гына бирдем. Баллар буенча мин керәдер. Сөенеп кайтып киттем Яшкаралага. Һәм инде анда нәтиҗәләре шул
июльләрдә, августларда билгеле була бит инде. Нәтиҗәләрне тикшерергә, керттеләр микән, кердем микән мин чынлап та дигән үземнең списокны тикшерергә дип Казанга килгән идем. Списокта мин юк. Ул минем өчен бик зур стресс булды. Менә күз алдыгызга китерегез. Әтиләргә әйтмичә. Мин чыгып киттем Казанга. Теге институтны ташлап. Хәзер мине теге институтны ташлап, документларны алып, битте баш бит инде монда. Инде. Мин монда әтигә әйтергә дә куркам. Әнигә инде мин ничектер анда әйткән идем. Әни менә Казанга китәсе килә дип. Әни әйткән иде, бәлкем барып карарсың дип. Әмма ләкин әле барганымны әйтмәдем. Хәзер нәрсә эшләргә белмичә. Менә ул момент минем шулай ук бик хәтеремдә. Мин чыгып киттем институттан. Институттан чыгу белән күз яшьләре ага башлады. Менә киттем җәяү. Кая барганымны белмим. Барам менә юл буе җылап барам мин. Җылыйм да җылыйм. Бу минем өчен әлбәттә инде бик зур стресс булды. Килеп җиттем мин Тукай скверы бар бит үзәктә. Менә шул скверга килеп утырдым. Яшь егет миңа килеп утырды. Мин ди мәдрәсәдә укыйм ди. Аның башында түбәтә иде. Ник җылыйсың дип сорый иде, нәрсә булды дип. Һәм мин шунда сөйләп бирдем. Менә шулай булды, мин кирмәдем, укырга кира алмадым дип. Шуның өчен җылыйлармын инде ди. Мин әйтәм, сез күз алдыгызга китерә алмыйсыз. Бу нәрсә минем өчен. Шунда ничектер менә тынычланды. Шунда ул мине бик тынычландырды һәм мин ничектер тынычланып инде кире университетка киттем. Киттем дә нәрсәдер эшләргә кирәк бит инде. Кирдем безнең зав кафедрага ул вакытта әле Рахилә Хайдаровна иде мәрхүм. Нәрсәгә мине алмаганнар? Чөнки беренчедән поток зур булган бит инде. Аларга күбрәк кирәк булган егетләр. Һәм кызлар күп булган аркасында мин ничектер менә инде чыгып калганмын, зыбартом. Һәм син эшләдең аннары? Нәрсә эшләдем? Хәзер бит инде мин үлим үземчә. Юк, булай итеп булмый. Хәзер мин әтиәннәр янына ничек итеп кайтам да әйтәм. Менә шулай булды. Мин университетны ташладым, Казанга киттем, онда да кирмәдем дип. Мин юк, мин кайта алмыйм. Бу минем өчен вообще допустимый бер түгел иде. Мин кире кайттым Эшкарала шәһәренә. Анда безнең бар иде, әлдә эшли инде ул татар мәдәният үзәге һәм аның җитәкчесе Мәүлүзә апа янына киттем, туры аның янына киттем. Һәм бөтен нәрсәне сөйләдем. Мин әйтәм, Мәүлүзә апа менә шулай нәрсә эшләргә. Ул миңа әйт, так дилә. Булай әйтәбез. Платный бардыр бит. Платное отделение бардыр бит ди. Әйдә, платныйга керәсең, акчасын табырбыз. Башка чара юк диде. Менә шул вакытта мин әле дә аңа бик рәхмәтле, чөнки ул вакытта менә ул сүзләрне ишеткәч, миңа бер рәхәт булып китте. Шундый җиңел сулап куйдым. Ярдәм булды аның тарафыннан, чынлап та. Мин бардым, мин кире Казанга барып, платный бүлеккә урнашып, укырга кирдем. Һәм шул вакыттан соң гына барысын да әтиәнгә сөйләдем. Әтиеңнең реакциясе нинди булды? Тамашачылар да көтеп утырды инде хәзер. Әти безнең бик шундый кызу-канлы кеше, Шулай итеп мин барып Казанга килдем, Казанда укый башладым. Һәм инде әлбәттә бик тырышып укыдым, чөнки минем акча юк бит. Түләргә акча юк, ул вакытта әтиәнең дә акчасы юк. Бик авыр вакытлар. 90-98 еллар бу шундый перестройкадан соңгы еллар. Акча юк вакытлар. Шуңа живой акча юк бит инде монда. Натуральное хозяйство. Әти, яни һич тә уйламаган идем мин, мәсәлән, акча түләп укырмын дип. Ләкин инде без укыдык, Аллага шөкер, 2 елдан соң, 2 ел ярымнан соң мине
бюджет бүлегенә күчерделәр. Һәм үземнең инде тырышлыгым аркасында менә шуннан соң инде без әкрен-әкрен иҗат белән шөгыльләнә башладык. Һәм инде мин чыгышлар ясый башладым шунда. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Дилә Нигъмәтуллина һәм Диләнең инде бәхетле балачагы, маҗаралы студент еллары турында сөйләшәбез. Менә инде зур сәхнәләрдә чыгыш ясый башлагач, мин сезнең хәтта беренче концертыгызны хәтерләйм әле, Уникста Булат Лейкисның концертыгыз. Шундый матур концерт булган иде. Миндә шундый тәэсирләр белән кайтканым, кара нинди матур тавышлы кыз дип. Бу вакытта бит Дилә Нигъмәтуллина бренда юк бит әле. Яп-яшь кенә Булат ул вакытта инде танылган иде. Менә Булат ничек сине алды җырлый башлады соң? Ул университетны укып бетергәннән соң килде Казанга. Һәм контракт төзеде, и шундалар эшләп киттеләр инде. Алар анда җырлар, әмма ләкин менә мин әйтер идем, бик удачно гына килде ул, чөнки аның 2 җыры бар иде, һәм икесе дә хит булырдай шәп җырлар иде. Берсе аны якын дустым барын онытма, берсе торналар. Ул инде готовый эшләнгән җырлар иде бит инде. Шушы 2 җыр белән килде дә ул яулап талды эстраданы. Яулап талды, бер 3 ай эчендә ул популяр булды. Менә шундый вакытларда инде көндәшлек хисе була бармы менә? Абый булса да сез бит инде сәхнәдә юк, ул вакытта юк, бернинди дә юк иде көндәшлек хисләре дә. Ул вакытта мин бик шат идем, менә шундый, ой, дип дулкынланып, шундый сөенеп, менә сөйнәсең бит якын кешеңгә уңышлары өчен. Хәзер менә шулай итеп, прямо сөйнәдер инде. Хәзер безнең ул көнләшү хисе түгел, ул безнең шундый конкуренция, әмма ләкин ул сәламәтлек конкуренция, сәламәт конкуренция ул. Хәтта кирәк ул безнең өчен. Менә без беребез әзрәк кенә теге эшләп башласак, Булат эшләп китсә, мейлем, миңа да кирәк бит. Нәрсә мин монда тормозить итеп утырам дип, шат шулай Булатта мин Булат безнең бит инде китеп тә алды иҗаттан, сәхнәдән гомумән китеп алды. Әмма ләкин ул һәр вакытта да киткәндә бу гомерлеккә түгел икәнен беләдер. Миңа һәр вакытта әйтәдер, хәзер менә шулай кирәк. Дилә, менә шушы моментта миңа менә шулай кирәк. Ләкин инде ул хәзерләнеп кайтты, бит сезнең хәзерге чыгышларыгыз да бар. Менә хәзер синең шәхси тормышыңа барыбер кагылмыйча китә алмыйбыз, тамашачылар көтеп утыралардыр инде. Кайчан сөйләр башлар икән дип. Чөнки шул вакытларда мин инде һәр сүз синең Марат белән мәхәббәтең турында әйтәсем килә. Ул вакытларда Маратка кызып йөргән кызлар бар иде, мин шәхсән беләм кемнәр кызып йөргәнде, ләкин ул сине сөйләде, шулай бит. Менә шушы мәхәббәт тарихыгыз турында әйтеп үт әле. Безнең мәхәббәт тарихы җыр бар бит. Музыка нас связала дигән. Безне чынлап та иҗат берләштерде, иҗат кавыштырды. Һәм ул вакытта безнең мәхәббәт бик матур иде. Чынлап та менә Hind киноларындагы кебек җырлар язырлык, безнең бик күп җырлар да язылды бит инде. Мәхәббәт җырларыбыз да бик күп. Ул вакытта ул бик матур иде. Аңа 20 яшь иде, миңа 23. Күзегез алдыгызга китегез, без инде яшь. Ул 3нче курс студенты. Мин дә студент, һәм мин үземнең концертка әзерләндем, һәм үземнең альбомны иҗат иткән вакытта, менә шулай итеп без аранжировкалар бергә эшли, җырлар иҗат итә, бергә кавышып та куйдык. Бик матур бар булып, сез менә шулай эстрадада бер ара бик балкыдыгыз бит сез. Шуннан да бик матур бар. Икегез дә шибәр, икегез дә карап кына торасы килә, матур җырлар. Шуннан да ул рәхәт чак булган. Шулай рәхәт чак, рәхәт чак. Сәфинә туды бит инде. Безнең бит әле Сәфинә 6 елдан гына туды. Без бала турында уйламыйдыр да, бала теләмидер икте. Мин әйтәдерем һаман, мин бала тапмыйм. Берсегә миңа бала, миңа бай рәхәт. Хәтта минем шундый вакытларым да бар иде, Сәмирә. Менә мин сине һәр нинди әни икәнеңне беләм, һәм шанасы да килми шул сүзләргә. Шанасы да килми, үземә дә шанасы килми. Инде әни, бөтен туганнар, дуслар
әйтә башлагач кына инде, әйдәгез, бала кирәк бит инде, 30-га якынлашасың бит инде дигәннән соң гына шулай уйнап кына без бәлкем бала табыргадыр дип шулай итеп Марат әйдә дип шулай итеп уйнап кына бала таптык без. Һәм ничектер уйнап та түгел инде ул. Шундай җиңелчә генә. Менә әйдә дип менә шулай итеп кенә. Безнең туйда шулай булды. Әйдә өйләнешеп, әйдә. Марат ул гомумән бик җиңел кеше. Ул конфликтларны бөтенләй яратмый торган, конфликтлардан китә торган менә шундый кеше ул. Шуның өчен аның белән ничектер менә конфликтсыз шулай итеп узды безнең тормыш. Сәфинә тугач, менә шушы уйларыңның ялгыш булганын аңладыңмы? Беренче тапкыр кызыңны кулыңа алган көнне хәтерлисең? Мин беренче тугач кына түгел, мин инде балага узгач та аны аңлап алдым. Рәсмәр дип әйтер идем мин хәтта. Без инде торганда да, сез бит бик матур яшидегез. Менә карыйсың, менә идеаль рәсем, идеаль иң бәхетле сериаллардагы күренеш дип әйтер идем мин. Менә карап торасың, бик матур. Һәм кинәт кенә Марат белән Дилә аерылышкан. Мин хәтта әйтәм, аны күпләр бу пиар адымдыр дип сөйләделәр. Шулай дип уйладылар. Шулай да менә нәрсә дип әйтәсе килә. Моны инде хәзер яшереп булмый. Без үзебезнең аерылышу турында да күп еллар сөйләмәдек бит. Шул соннан. Бу бит инде ничектер әйткән, без бит инде күптән аерылдык дигәчтән дә мин әйтәм. Неужели дип хикмәте шунда аның Зәмирә. Безнең кинәт кенә аерылуда түгел, без инде күп еллар инде бергә яшәмибез. Без күптән инде аерылышкан, без аның турында сөйләмәдек. Хикмәт шунда. Һәм шуның өчен тамашачыларга шулай булып тоелды. Кинәт кенә булып тоелды. Сәбәп нәрсә булды соң шундый матур парларның яратышы биләнешкән парларның аерылуына? Бер кеше дә яратмыйча биләнешмидер инде ул. Мәҗбүри бардыр инде андыйлар да. Бигрәк тә мине мәҗбүри бер нәрсә эшләтеп буламы, юк, булмый. Мине бер кайчан да бер нәрсәгә дә мәҗбүри эшләтеп булмый торган кеше мин. Марат та шундый. Без эшли башладык, Марат миңа гашыйк булды, мин шулай гашыйк булдым. Һәм мине аны әтәннәр яратты. Аны кабул иттеләр минем әтәниләр. Бөтен минем дуслар. Монда менә шулай итеп туры килде бөтенесе. Хәтта мин сиңа нәрсә әйтим. Минем бөтен иптәш кызлар белән, дуслар белән әлдә аралаша. Минем бөтен туганнар белән әлдә аралаша. Булат белән дуслар икәннәр белән. Дуслар белән алар Булат белән бик якын дуслар. Нәрсә сәбәп булды соң? Тамашачылар тын алмыйча утыралар, сизеп торам. Нәрсә сәбәп булды? Нәрсә сәбәп булды? Сәбәбе без инде яшәгәндә, яшибез бит инде, яшибез. Без шунда аңладык, без озак яши алмабыздыр дип. Икегез ике дөнья кешесеме? Икебез ике дөнья кешесе. Без бик күп тырышып карадык. Гаиләне саклап калырга. Әмма ләкин яшәгәндә таны Марат та әйтеп карады инде. Әйдә, бәлкем аерылышырга дип, ул вакытта мин юк дип талпындым. Барыбер әйдә, нәрсәдер булса да эшләп карарга кирәк. Мин тырыштым инде. Тырышмадым түгел. Марат та аннары Марат әйдә яшәп карыйбыз дип, аннары мин әйдә аерылышабыз дигәч, Марат бәлкем тырышып карарбыз дип әйтеп, аннары бала булгач инде, анда балага кадәр дә без. Әмма ләкин инде менә бала туганнан соң мин бигрәк тә аңладым. Менә шундый ул аны күпчеләп була инде дөресен әйткәндә. Менә сугышып, талашып, бер-береңгә шундый менә рәнҗеш сүзләр әйтеп һәм бер-береңне күрә алмас дәрәҗәгә китеп аерылышу, ул җиңелрәк, Зәмирә. Шунлап әйтәм. Шулайдыр. Менә яратып китеп кара диләр бит. Яратып китеп кара дип әйтәләр бит. Менә инде бергә яши алмауыңны аңлап, әмма ләкин
Шундай сиңа кадерле кеше кебек бит инде, әйме? Ничә еллар яшәдек, балаң бар. Менә шулай итеп ара аерылышу, ул бик авыр. Ул бик озак елларга сузылган. Шундый менә безнең булды күңел әрнүе булды ул безнең. Аның күңел әрни, минем күңел әрни. Без азапланабыз икебез дә. Анда инде әни белән сөйләшеп тә карадым инде мин. Кайнана белән дә сөйләшеп карадым. Әле ул вакытта бит әле беләсеңме? Кайнана белән шундый яхшы мөнәсәбәтләрдә. Һәм син шундый җаваплы алар каршында. Һич тә аерылып булмый, юк, аерылып булмый. Бик авыр иде. Без исә дәвам итәбез. Эфирда язмыш тапшыруы әңгәмәдәшебез Дилә Нигъмәтуллина. Дилә, чыннан да ул аерылу, ул барбыр күңелле күренеш түгел, ничек кенә булсаң да, ул җаныңның бер яртысы кителә инде ул. Ул җиңел хәл түгел. Күрә алмыйча китсәң дә, теге яратып китсәң дә, әлбәттә, сиңа булса да аны үтәргә туры килгән. Әтиең менә шушы карарга ничек кабул иттеләр гомумән? Менә шушы елларда, без инде аерылышып йөргән елларда, минем тормышта тагын бер сынау килде. Без инде Марат белән шундый карар кылдык. Яхшы. Әйдә, булмады инде. Булмады дигән бит нәтиҗәгә килгәч, без аерылышабыз. Һәм әни безнең авырый башлый. Бу инде әле аны шундый авыр момент бит инде миңа булай да, әйеме? Хәзер авылга кайттык без, авылга еш кайтадыр яңа ул елларны. Әни белән мунчага кирдек тә, мин әйтем, нәрсә кебек син монда нәрсә идек, тикшеренергә әле дип мин Казанга кайттык та без. Больницага бардык, хастаханәгә бардык та безгә әйтмәсеннәрме? 3нче стадия. Срочно онкоцентрга безне йөрттеләр. Анализлар бирергә, менә кадәр список анализлар. Ничек инде мин әйтәм? Ничек инде рак? Мин анда шок хәлендә идем. Мен ул вакытта миңа менә костылар чыкты әлдә. Менә ничек инде ул мин әйтәм? Ничек? Башка да сыймый торган. Анда мин вообще уnuttым бөтен нәрсәне. Динтебейтем аерылыш ул вакытта вообще онытылды бөтен нәрсә. И шунда без киттек әни белән. Анализлар биреп, ул әле блотка әйтмәдек әле. Блотка гына әйтә күрмә, о әтиңгә генә әйтә күрмә. Әйдә, билек әле, может, ялгышлыкты, бәлкем ялгышлыкта, кем белгән инде аны. Чынлап та бер нәрсә булырга мөмкин бит инде. Хәзер без анализлар бирә башладык. Яңа ел алдыннан иде бу. Яңа ел әмма ләкин кызганыч безгә диагнозны расладылар. Хәзер яңа ел безнең шундый булды, бик авыр яңа ел булды ул елны. Менә нәрсә икәнен белмибез, әле диагнозны беләбез бит әле. Безгә яңа елдан соң дәвалануны яңа елдан соң ниттәр әле яңа ел бәйрәмнәре 10 көн концертлар январь ахырына гына куйдылар безгә. Шулай итеп, менә шушы көтү моментлары нәрсә булыр икән дигән бик авыр вакыт иде. Мин тынычландырырга тырыштым. Әнинең хәтта бар иде, юк, мин бернинди операциялар эшләмим, үзем дәваланам дигән әйберләр дә булды кеше бит, чөнки анда шок хәлендә. Хәзер яңа ел үтеп китте. Январь-февраль вакытларында әни безнең аягын сындыра. Яни аягын сындыра һәм хастаханәгә ятабыз да без әни белән бергәләп инде. И безнең шушы анализларны бирү һәм дәвалану процессы тагы да узная. Аягын сындырып, операциялар эшләп яткан вакытта әти бик авыр кичерде бу моментны. Һәм бер көнне эштән кайтышлый аны машина бәрдерә.
Караңгы иде инде ул вакытта, күрмәгәндер, юлдан чыкканда машина бәрдерә һәм сынмаган җире калмый тине. Ай Аллам. Бүтән аяклары сына, куллары сынып бетә, бармаклары. В общем, бу больницада бер хәзер әти ята минем. Бер больницада ни? Бер больницада хәзер аннары әнине чыгаралар, әтине чыгаралар. Безнең теге реабилитация үзәге кебек фатир, бер бүлмәдә әти ята, бер бүлмәдә әни. Бу безнең бит инде как раз теге аерылышабыз дигән инде менә нокта куйдык кебек, әйме? Һәм бу нокта безнең асылып калды хәзер. Һавада. Ничек аерылышасың? Ничек аерылышасың инде хәзер? Әни аягына операция эшләп, бик озак аягы төзәлмичә 3 операция кичерде. Һәм аның дәвалануы нәкъ менә инде үзенең шире белән әйме, тагы да сузылды бит инде. Һәм без аны дәвалый башладык яз көне менә. Ярты елга соңрак. Ярты елга соңарды. Безнең инде анализларны бирә башлагач, яз көне әйттеләр. Кызганыч, әмма ләкин соң диделәр. Монда бик каты метастазлар киткән иде инде бүтән саны буенча. Менә ул моментта мин гомумән белмидем нәрсә эшләргә. Шундый менә моны әйтеп битереп булмый Зәмирә. Аны башка сыймый ул менә, аны ничек инде менә синең әниң, синең якын кешең менә үлеп китә ди инде. Ничек син беләсең, что ул узакламый үлә. Что бер нәрсә эшләп булмый. Һәм менә ничек бу уйны башка сыйдырырга икән, дип йөридем мин. Әле ул вакытта параллель рәвештә бит әле иҗат та бар. Бала да бар. Әнинең менә шул диагнозы билгеле булгач, Сәфинә әле кичкенә сабый бала иде. Күкрәк сөтен имгән дип әйтсәң була. Менә шул вакытларда мин әйтәм, я үләм, я калам. Менә бик авыр иде. Андый вакытта бит әле ул ир ягыннан да поддержка кирәк, теге ниндидер гаиләңдә имин тыныч булса да, әле ул җиңелрәк үткәрдең. Әле күңелдә тыныч түгел, ул яклап та. Әйе, менә шул вакытта нәрсә әйтәсе килә минем? Мин бик Маратка рәхмәтле. Менә рәхмәтем шиксез дип әйтергә кирәк. Менә ул вакытта ул әйтмәде, "Все, без аерылабыз." Чё, миңа вообще барыбер дип әйтмәде ул вакытта. Ул бик ярдәм итте. Бик ярдәм итте, акчалата да ярдәм итте, мораль яктан да. Ул әйтәдер инде менә, кайтып кермәде инде, эшлидер. Көне-төне эшлидер, чөнки ул вакытта үзегез аңлыйсыз инде, әнине дәваларга безнең бер ампула 150 мең сум торадыр. Мин монда бүтән акча, абыйның да, минем дә бүтән акчалар китәдер нәкъ менә шул инде дәвалауга. Чөнки сиңа мәсәлән әйтсәләр, бүген әниең барыбер үлә инде, менә бер нәрсә дә эшли алмыйбыз дисәң дә, син барыбер нәрсә эшләргә тырышасың бит инде. Бүтән акчаңны шул вакытта бирергә әзер буласың, бары тик әниң исән генә булсаң. Без анда нәрсә генә эшләп карамадык инде. Аннары безгә менә тәкъдим иттеләр бик яхшы препарат. Ул препарат чынлап та әнинең менә гомерен озынайтты дип әйтсәң була, чөнки безгә әйтәләр бит, белмим, бәлкем 1 ай, бәлкем 3 көн. Ул менә аннан соң әле яшәде 1 ел. 1 елга якын яшәде. Менә ул вакытларда менә 1 ел узып та китте, шундый менә борчулар белән, көрәшү белән. Шулай да минем күрсәтәсе килмәде бер кешегә дә. Ничектер менә көчле булып каласы килде. Менә мин мәсәлән, хәзер әйтәм икән кешегә, берәр кешегә күрсәтәм икән, мин җибим дә төшәм тоеладыр миңа. Менә һәм мин җибим дә төшәм кебек тоеладыр. Шуның өчен менә тонуста торыр өчен, көчле булып торыр өчен мин бер кешегә сөйләмәдер аны. Хәтта дусларга да. Менә ахыргы көнен хәтерлисеңме? Син идә идеңме? Кайда гастрольдә калмадыңмы? Соңгы айларда аның инде хәлләре начарланганнан начарая барадыр инде. Без ул вакытларда сизәдер инде. Әмма баш белән
білсең де, көңіл ышанмай, көңілнің ышанасық келмей. Har vaqtda da ойлайсың, міне, нендедір бір мұғжиза болыр кебек. Біз har vaqtda da мұғжизаға ышанып яшибез бит. Міне 3 күн қала, миңа енді 3 күн қала түгел, міне 10 күн қала, әне yığıldı da onun ayağı tağın sındı. Sındı deyip bilebіз енді біз çünkü o yürümeye başladı. Birinde treşini bulgandırmayın da onda yürüy olmayışa o yattı. Yattı da тұралмай bu. Hazır biz енді шақырып та қарадық, енді врачлар бары тек біз бірінсе де ішлей алмаймыз деп айтайлар. Һәм шунда енді ята қалғаш, менің бетінде параллель рәвештә концертлар да бар. Миңа планлаштырмаған концертларға шақырдылар. Барма сенің мүмкіншілігін 2 концертқа барып қайтырға деп. Шунда, яғни янашада етейінде, қызым бар дей, бар, бір жылма, мен сені күтешекмін дейді. Шундай момент бұл менің үшін har vaqtda da мен бұл моментны көз яшьләрсезгенә сөйлей алмыйм. Шунда мен шығып кеттім де, ул вакытта инде ерак түгел иде Әлмәт шаулыгына, нәрсә булса да мен барыбер әйләнеп кайтырмын дип уйладым инде. Барып кайттым, har vaqtda да инде телефоннан сөйләшеп тордык инде, анда янәшәдә апа иде. Шунда Әлмәттә концерт узды, Шаулыда 2нче көнгә концерт булганда, диләлле кайтасыңмы, чөтте әнинең хәле бик авыр диде. Ярым әйтәм, шалтырат. Мин хәҗерлим да, если что, мен әйтәм, бер такси белән булса да кайтып китермен дип. Шалтыратышып тордык. Барыбер җырлап чыктым. Автобус белән кайттым да, кіріп келдім енді бүлмәгә, яны ята, яны қолынан байтып қысып тұтты да, мен сен айттым бит, мен сені күтешекмін деп. Дейді енді. Шунда менің шундай ауыр деп айттым бит, әлі ауыр болды моментлар деп. Har vaqtda да мен әненің бүлмәсіне кірәдірем елмайып. Ол шундай ауыр еді меңа. Бұл жолы да бүтін күшләрне вәдиядырым да, деп әйтәдірім де, елмайып кірәдірім. Әне, сәлем, нишек хәлләр деп, мен қайттым деп шайтырып елмайып кірәдірім. Шунда, яни, 2нче көнгә концерттан соң қарым хәлләре бик ауыр, әне әйтә, қызым де, ауылға қайтасы келе менің де. Алып қайтығыз мені ауылға де. Ол вақытта бик ауырдан сөйләшәдір, ол хәтта сүзләрендә күшкә генә аңлыйсың. Оғылға қайтасым келе, мен Хабулатқа шултыртым болат метем, газель. Нишкоп қайтабыз енді соңында біз анады. Аны көтәріп та болмай бит әлі, ята бит енді, метем газель. Заказ беректі газельға насилкаларға нишіп бұса салдар бізді қайтайғын, метем, оғылға қайтасы келе деп бошыны қатырды. Біз газельға заказ бердік, Булатқа шултыраттым, насилкалары білән енді больницадан сөйлештік. Шуннан соң 2нче көнгә инде иртә белән без авылга кайтырга тиеш идек аны. Иртә белән кирдем дә, яна кирдем дә инде кулынан тотам да гөр сөйләшеп утырабыз бит, яни әйтәм. Машинаны сөйләштек, хәзер авылга кайтабыз. Сагындым авылымны ди, чәчәкләрем ди сагынгандыр инде мине ди, чәчәкләремне күрәсе килә ди, чәчәкләргә су сибәсе бардыр инде ди. Авылга кайтам, кызым, авылга кайтам. Яни әйтәм, хәзер авылга кайтабыз. Барысы да яхшы булачак. Авылга кайтабыз да, сен хәлләрең дә яхшырачак авылда. Оннары мен әйтәм, Яшкаралага барып, сиңа герцептемне эшлибез. Үзем белсәң, җылыйм, түзеп булмый. Менә, яни нә әйтеп, яни күрмәсен дип кенә. Уже түзе алмагач чыгып киттем. Яни әйтәм, шәй генә эчеп алдым, шунда авызым сусадым, мен әйтәм, шәй эчәсе килә дип чыгып киттем. Кухняга шәй ясадым да. Шәйник чып китте кулдан. Шылт иткән булдым менә. Сиңа аңлата бетереп әйт алмыйм мен хәтта. Шылт иткән булдым.
кебек булды нәрсәдер. Кіріп келдім бүлмеге. Қарайым. Әне юк. Менә шушы моментта хәзер мин үзем менә бит инде бүлмәдә. Әти чыгып киткән иде тартырга, апа йокларга ятты, чөнки без төнлә алмаш-тилмәш утырадык бит инде. Ул төнлә утырырга туры килде дә инде аңа. Ятып торыйм әле баш орта дип йокларга китте. Менә шушы моментта хәзер нәрсә эшләргә кирәк. Мин нәрсә эшләдем дип уйлыйсың? Мин шушы вакытта теге көчле диләне яндырдым да, шылт итеп шалтыраттым иң беренче иттереп абыстайга. Ул миңа бүтән тәртипләрен әйтте, инде аңлатып күрсәтте. Мин нәрсә әйтте, шулай эшләдем. Аннары шалтырата башладым бүтән дусларга, туганнарга. Шуны тыныч тавыш белән. Менә шулай, әниме әйтәм, юк. Булатка шалтыратам, Булат мен әйтәм, машинаңны син сөйләшкән идең бит. Әнине алып кайтырга. Әнине әйтәм, алып кайтабыз. Төлкем әйтәм, исән түгел. Булат вообще аңламый, нәрсә ул ничек инде. Әйтәм, әни үлде. Бүтән кешегә шалтыратып чыктым. Әнине күмгәнгә кадәр бер яшь тә түкмәдем мин. Бары тик әнине күмгәч кенә мин үземә еларга рөхсәт бирдем. Менә күз алдыңа китер, Зәмирә, нинди шушындай моментлар иде минем. Монда иҗат, менә шушы әнине югалтканнан соң, минем иҗат икенче планга күчте. Менә һәм мин шундый ардым шушы ел эчендә. Бер ел эчендә әрнүләрдән, менә шушы проблемалардан мин нәрсә эшләргә дә белмичә яшәдем. Һәм без бит инде ул вакытта Марат белән бергә яшибез. Безнең шушындай теге аерылмаган момент, вроде аерылырга сөйләштек, Һәм аерылмадык. Әйе. И Марат та бу теманы кузгалтмады. Ул вакытта әтиләр безнең белән яши бит әле. Һәм квартирага мин фатирага кира алмыйдым. Менә кирәсе килмәдем ул фатирага. Марат та бу темага ничектер, теманы кузгалтмыйдыр ул. Бәлкем ул уйлагандыр, бәлки бергә дә яшәп китербездер дип өметләгәндер. Белмим, без ул темага сөйләшмәдек. Әмма ләкин мин шу кадәр арганмындыр инде, әйеме? Мин туттым да, бер көнне кайттым да. Әйберләрне җыйдым да, чыктым да киттем. Баланы Балалар бакчасында иде. Балалар бакчасыннан Сәфинәне алдым да, чыктым да киттем. Менә шуннан соң гына инде мин бер ел аерым яшәдем. Бер ел эчендә менә үземнең тәртипкә китердем бүтән уйларымны, мин тормышымны психологка йөрдем. Менә шунда нәрсәдер миңа аңларга кирәк иде. Һәм минем ул вакытта иҗатның да бик шундый кризис чоры иде. Хәзер инде аңлавымча тәртипкә салып барасың барсында. Тормыш ул шундый чынлап та мөгъҗиза. Без хәтта кайда ул мөгъҗиза икәнен белмибез дә. Һәм мөгъҗизага Зәмирә ышанырга кирәк. Менә шундый авыр моментлардан соң, шундый язмышның менә сынауларыннан соң кайчанда булса да кояш чыга дип әйтәләр бит. Бүгенге көндә мин хәзер инде яңа
тормыш башладым. Һәм бу тормыш гомумән Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Миңа бик ошый һәм бүгенге көндә мин бик бәхетле. Һәм тамашачыларга да әйтәсе килә. Кайбер вакытларда без тормыш ул нинди могҗиза икән онытабыз, аңламыйбыз әйе. Тормыш безнең бик кызык, үзенчәлекле, бай һәм кояш кайчанда булса, һәр вакытта бер чыгачак. Әлбәттә, кояшның чыкмый калганы юк. Әйе. Һәм менә шушындый кояшлы көннәрең күп булсын, Дилә. Рәхмәт бүгенге тапшыруга килгәнең өчен. Һәм инде әйтәләр бит, тормыш ул бер сыный, бер сөя диләр бит. Менә инде сынаулар артта калып, инде тормыш сине хәзер сөеп кенә, иркәләп кенә яшәтсен, язмышың бәхетле булсын дип телибез. Һәм инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезгә дә шундый ук уңышлы, бәрәкәтле, кояшлы язмышлар гомерләр теләп, без сезнең белән саулашабыз, тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән-сау яшәгез.